Телевидение сезнең өчен нәрсә ул? Бу дөнья минем өчен яңа китап кебек. Халыкларны өйрәнү бик кызык. Бигрәк тә минем шәхсән үзем өчен фин-угыр халыклары бик кызык булды. Тел белән бәйле булган һәрбер өлкәне, дәүләт күләмендә барган, республика күләмендә барган проектларны яктыртырга тырышабыз. Аннан соң минем инде күңел түрендә аерым урын тапкан халык зирәклеге тапшыруы. Ул инде минем аерым мәхәббәт. Анда мин Камал театры актерлары белән эшләдем. Әлбәттә, велосипед уйлап чыгармыйбыз. Евгения бер тапшыру җыйган вакытта зур эш дигәнне зур элеш дип ишетте. Ул әбәт вакыты иде. Һәм ул безнең ниндидер бер шундый сүзгә әйләнеп калды, гел кабатлый торган. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да мотор һәм уңышлы көннәр теләп сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Тиздән 21 ноябрь бөтен дөнья телевидение көне. Шул уңайдан без дә бүгенге тапшыруыбызда серле, тылсымлы телевидение дөньясы турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунаклары татар тапшырулары редакторы Илүзә Бикшәнтәева һәм туган тел тапшыру редакторы Резида Зәйнева. Хәерле көннәр, кызлар, исәнмесез? Хәерле көн, Гөлсәм. Сәлам, Гөлүсә, сәлам. Ничек хәлләрегез, ничек кәефләрегез? Аллаһка шөкер. Бәйрәмчә кәефләр. Сезне тапшырубыз кысаларында күрүемә мин аеруча да шатмын. Рәхмәт кызлар кергәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Кызлар, әңгәмәбезне башлар алдыннан телевидение тарихы турында сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. 1959 елның 1 ноябрен Татарстан телевидениесенә нигез салынган истәлекле дата буларак билгеләп үтәргә буладыр. Моннан төгәл 62 ел элек Әминә Сафиуллина белән Айрат Арсланов зәңгәр экраннар аша татарстанлыларны сәламли. Аңарча да эфирга чыгулар була әлбәттә. Тик алар тәҗрибә рәвешендә башкарыла. Шуңа да Татарстандагы рәсми телевидение тарихы шушы датадан башлана дисәк, ялгышмабыз. Вакыт узган саен масса күләм мәгълүмат мәйданчыгында бер-бер артлы республика каналлары пәйда була башлый. Алар арасында татар, рус телләрендә сөйләүчеләр, балалар өчен эшләүчеләр, җыр телеканаллары да бар. Хәзер Татарстанда федераль каналлардан тыш 40-ка якын шәһәр һәм район телекомпанияләре тапшырулар алып бара. Алар арасында безнең Татарстан 24 телеканалы да үзенең лаеклы урынын били. Татарстан 24 тәүлек әйләнәсе эшләүче мәгълүмати телеканал. Ул һәр көнне республикабызның иң кайнар яңалыкларын тапшырып бара. Әйе, яңалыклар телеканалыбызның бизәге. Биредә алар һәр сәгатьнең башында эфирга чыга. Телеканалның яңалыклар палитрасын мәгълүмати аналитик проектлар, сәламәт яшәү рәвеше, ял мәсьәләләре, мәдәният, сәнгать, тел өлкәсенә багышланган программалар тулыландыра. Канал яңалыклар илебез вакыйгалары белән кызыксынучы, актив тормыш позицияле тамашачыга юнәлдерелгән. Кызлар, Татарстан 24 каналында татар телендәге иң беренче тапшыру, ул инде хәзерге мизгелдә турыдан-туры эфирда баручы мәдәни агарту тапшыруы. Аннан соң инде сез безнең коллективыбызга килеп кушылдыгыз һәм шул рәвешле инде бездә башка тапшырулар да барлыкка килде. Кызлар, менә әйтеп үттек бит, тиздән безнең бәйрәм көне. Сез әлеге бәйрәмне көтәсезме? Нинди хисләр кичерәсез? Һәм телевидение сезнең өчен нәрсә ул? Башта мин җавап бирәм, инде Резидәсенә ризалыкны алып, мин үзем телевидение дөньясында әле күптән түгел генә килеп кергән кеше буларак, бу өлкәне бик яраттым дисәм ялгышмам. Шуңа күрә мин әлбәттә бәйрәмне көтәм. Бу минем хәзер һөнәри бәйрәмем. Резидә. Мин шулай ук телевидениегә әле күптән түгел генә килеп кушылдым, һәм бу дөнья минем өчен яңа китап кебек. Мин һәр көн сайын аның яңа битен ачам, һәм һәр көн сайын үземә яңалыклар алам, яңа хисләр, яңа кичерешләр, яңа тойгылар алам, һәм ул китап укыган сайын кызыграк була бара. Мин шулай дип әйтер идем. Менә Илүзә, синең өчен телевидение кайсы ягы белән кызыклы? Телевидение минем өчен яңалыкларга бай булу белән кызыклы. Кешеләргә бай булу белән, коллективның дустатулыгы белән
Мисал өчен, безнең эшебездә мин күбрәк сюжетлар өчен җавап бирәм. Аларга китеп тә әйтәмдер инде, бәлки килсә. Шуңа күрә сюжетлар әзерләгәндә һәр вакыт теләсә нинди оешмалар белән элемтәгә керергә кирәк. Андагы эшләгән хезмәткәрләр белән, шулар белән аралашу, аннан соң дагы хезмәттәшлек итү белән шунысы аеруча да кызык миңа. Менә Илүзә үзең дә әйтеп беттең, инде син бит әле башка милләт вәкилләре белән дә элемтәдә. Менә халык белән эшләүе арытмыймы? Хәзерге вакытта халык интервьюга ачыкмы? Халыклар белән эшләүе минем өчен иң кызыгы. Әйе, беренче вакытларда мин телевидениегә аяк баскан мәлләрдә бу минем өчен шактый авыр тоела иде. Башка милләт вәкилләре белән аралашу ничектер җайсызрак иде димме соң. Һәрберсенә анда мин үзем бит татарлыгым белән нык горурлана торган кеше буларак башкаларны ялгыш сүз әйтеп үпкәләтүдән дә курка идем. Халыклар дуслыгы булган икән, һәрбер халыкка толерант карарга тырыша идем. Шуңа беренче вакытта әйе, элемтәгә керү авыррак иде. Ләкин аннары бер җайга салгач, эшләр гөрләп бара диергә кирәк. Һәм халыкларны өйрәнү бик кызык. Бигрәк тә минем шәхсән үзем өчен фин-угыр халыклары бик кызык булды. Алар мәҗүси, шуңа күрә нинди генә гореф-гадәтләре, нинди генә йолалары юк. Алар безгә төрки халыкларга бәлки бик таныш та түгелдер. Шәхсән миңа бик таныш түгел иде. Менә шул ягы миңа эшемдә бик кызык булды, кызлар. Илүзә, аннан соң бит инде син чыннан да бик күп тапшыруларга зур өлеш кертәсең үзеңнән. Менә хәзерге вакытта безнең телеканалда татар телендәге нинди тапшырулар бар? Гөлүстә, зур бәйрәм өчен зур рәхмәт, әлбәттә. Мин үзем безнең телеканалда чыгып килүче барлык татар тапшыруларында өлеш кертәм дисәм дөрес булыр. Беренче булып эфирга чыккан мәдәни агарту тапшыру, мин аңа 2 сюжет әзерлим. Менә әле генә дә карап киттек. Әйе, ул минем иҗат җимешем иде. Аннан соң туган тел тапшыру, ул инде безнең иң зур, иң кылачлы тапшыруларның берсе диек. Аңа минем күп хезмәтем керә, шулай ук аңа беренче сюжет әзерлим. Аннан соң минем инде күңел түрендә аерым урын тапкан халык зирәклеге тапшыруы. Ул инде минем аерым мәхәббәт. Анда мин Камал театры актерлары белән эшләдем. Әйтергә кирәк, беренче минем эш көнем алардан башланып китте. Мин инде әле үзем журналист, һөнәрем буенча журналист була торып та телевидение дөньясына бөтенләй килгәнем юк иде. Андагы стафетлар, камераларның күплеге, ул һәр кешенең шундый профессионал булуы, гомумән профессионал лексикология миндә шундый зур тәэсир уяткан иде. Һәм мин әле менә яңа гына эшкә чыккан кеше буларак шаккатып йөргәнне әле дә хәтерлим. Һәм анда Камал театры актерларында күрә, әлбәттә, үзе бу беренчедән зур дәрәҗә, икенчедән шатлык дими булдырамам. Әсхат абый, Хисмәтов, Илдар абый, Хайруллин, алар белән без бик дус тату эшләдек, әйтергә кирәк. Алар чын мәгънәсендә үз эшләренең профессионаллары, сәхнә тоткан, андый данлыклы кешеләр белән эшләвем белән мин бик горурланам. Менә Илүзә, бүлдерәм син Әймә, без бит инде аларны гадәттә сәхнәдә артист буларак күрәбез. Менә алып баручы буларак алар ничек ачылды? Алып баручы буларак алар инде аларга бәлки яңалык та булмагандыр бу эшләре. Чөнки алар һаман шул сәхнәдә иттереп хис иттеләр үзләрен. Ләкин мисал өчен Илдар абый Хайруллин бик аптырады инде. Монда образларны бик җиңел карыйсыз мәлләсез дип тә шаккатып куйды инде ул. Мин аңа инде безнең телеканалыбыз ул мәгълүмати телеканал. Монда театрдагы шикелле тулысынча образга керү кирәкми. Монда сез мәгълүмат тапшыруда җитәсез, менә шул актерлык сталыгызны кулланыгыз дип, без аның белән уртак фикергә килеп бик дус тату эшләдек, Аллага шөкер. Кызлар, минем сезгә тагын бер соравым бар иде. Эшчәнлек турында сөйләшеп киткәнчегә кадәр, менә шушындый серле телевидение дөньясына ничек килеп кирдегез? Элек-электән бит инде шундый сүзләр дә йөри. Телевидение ул кул җитмәслек урын дигән. Менә ничек итеп тормышыгызны бәйләп киттегез? Без әйтеп киткәнчә бит инде безнең татар тапшырулары Татарстан 24 каналына әле күптән түгел генә килеп керде. Һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан, туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруы булдырырга дигән карар кабул ителде. Аңа дәүләт гранты бирелде һәм шул грант нигезендә без тапшыру эшләргә тиеш идек. Миңа әлеге тапшыруның редакторы булырга тәкъдим иттеләр. Редактор эше ул сценарий язудан гыйбарәт, мәгълүмат җыюдан гыйбарәт һәм тапшыруны җыюдан гыйбарәт. Мин бик теләп риза булдым, чөнки редакторлык эше миңа филолог буларак бигрәк тә туган телләр белән бәйле эш буларак инде минем өчен бик кызык. Мин үзем төрки телләр буенча белгеч, татар теле буенча филология факультетын бетердем. Һәм минем өчен чыннан да чын мәгънәсендә кызык булды. Эзләнүләре белән, яңалыклары белән һәм мине яңа дөньяга әйдәүе белән. Мин әлбәттә бик теләп ризалаштым.
Чөнки минем башка эшем дә шушы өлкә белән бәйле, ул аны тулыландыра, ниндер дәвамы булып кына бара кебек. Менә бүгенге көндә туган тел тапшыруында нинди темалар алынды? Туган тел тапшыру ул әлбәттә халыклар белән бәйле. Без күбрәк милләтләрне яктыртырга тырышабыз. Милләтләрнең телен, мәдәниятен, рухын, аның байлыкларын, тарихын һәм үзара бәйләнешләрен. Без әлбәттә күп милләтләрне татарлар белән чагыштырып күрсәтәбез. Мәсәлән, теленә күрсәткәндә без татар теле белән марий телен, чуаш теле белән татар телен чагыштырабыз. Чөнки телләр өчен уртак сүзләр бик күп. Без шундый уртаклыкларны барлыйбыз төрле милләтләр өчен. Әлбәттә, бик күп урын татар милләтенә, үзебезнең татарларга бирелә. Чөнки инде туган тел, татар телендәге тапшыру, без аралаштырырга тырышсак та, күпчелек үзебезнең милләтнең төрле яктан ачарга тырышабыз. Мәдәни яктан да, тел ягыннан да, рухи байлыкларын да, шул ук язучыларны, шагыйрьләрне, башка өлкәләр тел белән бәйле булган һәрбер өлкәне, дәүләт күләмендә барган, республика күләмендә барган проектларны яктыртырга тырышабыз һәм ничектер мәгълүмати яктан бай мәгълүмат бирергә тырышабыз безнең телевизор караучыларыбызга, тамашачыларыбызга. Кызлар, менә без хәзер бит инде интернет заманда яшибез. Ничек уйлыйсыз, телевидениенең киләчәге булыр микән? Актуальлыгын югалтмасмы? Телевидениенең киләчәге булырмы дигәндә, әлбәттә бар. Чөнки телевидение ул бит бүгенге көн турында. Һәм ул бүгенге заман турында, безнең яшәү сулышыбыз турында, ул хәзерге минут һәм хәзерге сәгать турында. Шуңа күрә ул әлбәттә заманча гына була ала. Бүгенге заман белән бергә атлаганга күрә, ул әлбәттә заманча була ала. Заманча булган әйбер һәрвакыт популяр, һәрвакыт кызык, һәрвакыт кирәк. Һәм без телевидениесез әле киләчәгебезне күз алдына китерә алмыйбыз дип уйлыйм мин. Шулында инде фикеремне белдереп үтим. Резидә белән әлбәттә килешәм, телевидениенең киләчәге бар. Игътибар итсәк, менә әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз, без үзебездә көн сайын яңалыкларны да һава торышын бергә булса да телевизорны кабызып алабыз бит. Ничек инде шулай булганда киләчәге булмасын ди. Әлбәттә бар. Хәзер бит инде без шундый заманда яшибез, чыннан да креативлык бик популяр. Шул ук вакытта яңа идеялар гел таләп ителеп тора. Бу инде телевидениедә да шулай ук. Менә бу яктан чыгып караганда нинди алымнар кулланасыз? Әлбәттә, велосипед уйлап чыгармыйбыз. Безнең өчен инде барысы да уйлап табылган. Без шул төп кануннарга нигезләнеп эшебезне дәвам итәбез. Миңа калса, бу инде шәхси минем фикерем, бәлки Резидә минем белән килешеп тә бетмәс. Дәрәҗәле татар телендә камил сөйләшүче матур тапшыру алып бару нигезле рәвештә ел әйләнәсендә диек. Бу инде бик зур хезмәт сорый торган эш. Аны әгәр тамашачы карый икән, монда миңа калса инде яңалык уйлап табу бөтенләй кирәкми дә шикелле. Чөнки син халыкка тел турында, мәдәният турында, аның мәдәни милли байлыгын җиткерә аласың икән, бу инде миңа калса бик зур эшләнгән дигән сүз. Менә шулай да тапшыруларда ниндидер яңа технологиялар кулланыламы? Әйтик, графикаларга бәйле. Графикларга әлбәттә, графикларда кулланыла. Без ничектер тапшыруның динамикасы дөрес барсын өчен, тапшыру матур, кызыклы булсын өчен, ялыктырмасын өчен студияда мәсәлән алып баручы басып торуга, ялыктырырга мөмкин. Без кайдыр соннар күрсәтәбез, кайдыр текстны күрсәтәбез, кайдыр фотолар күрсәтәбез. Аны үзебезчә матур итеп бирергә тырышабыз һәм ниндидер авыр текстларны экранга чыгарабыз, тамашачыга кабул итү өчен җиңелрәк булсынга. Әлбәттә, без яңалыкларны шулай тапшырырга тырышабыз, үзебезнең матуррак, яктырак, үзенчәлеклерәк итеп. Менә Илүзә, син бит инде сюжетлар өстендә эшлисең. Син эзләнәсеңме? Башка телеканалларның тапшыруларын күзәтәсеңме? Әлбәттә, телевидениедә эшли башлагач, мин еш кына, әлбәттә, беренче чиратта мин үзебезнең Татарстан 24-не карыйм. Аңа күз салам. Аннан соң инде эзләштергәлим, караштыргалыйм, безнең коллегаларыбыз сюжетларын ничек әзерли микән, нинди алымнар куллана микән, син әйткәнчә, менә шул яңа технологияләрне ничек эшли микән дип, ниндирәк кунаклар чакыраларның барысында мин күз алдыннан үткәрәм. Хәтта телевидениене гына түгел, радио журналларны да алганда, газетларны алганда да, аларны да мин еш карап барырга тырышам. Мин инде бөтен булмышым белән үземне журналист дип атарга яратам, чөнки бу минем сайлап алган, белем алган һөнәрем, мин тугры калып шул эштә эшлим, шуңа күрә мин үземнең коллегаларымны карап барам. Әйе. Һәм сюжетлар эшләүгә килгәндә, бу инде минем эшчәнлегемнең төп эше димме, төп бердән-бер генә дип әйтү дөрес булмас инде. Һәм сюжетларга
Башта әлбәттә мин спикер дип әйтәм инде. Мин спикер диргә әйтәм, кунак дийекме, кунак эзлим. Аның мин бирәчәк сорауларга төгәл һәм тулы камил җавап бирә алу ягын кайгыртам. Аннан соң без аның белән очрашабыз, күрешәбез. Аның күрсәтер әйбер булса, җырчы, биючеләр гадәттә инде бөтен үзләрен тулысынча ачып бирергә ярата, җырлап бирергә дә мөмкиннәр. Шагыйрьләр белән эшләү бик күңелле булган инде. Шәхсән үземә китаплар бүләк итешеп, шигырьләр тыңлап көне буе йөргән идем мин. Менә бит. Сюжетлар эшләү бик кызык, миңа бик ошый. Кызлар, әйдәгез әле шушы урында тагын бер сюжет карап үтик. Ул инде бәйрәм уңаеннан әзерләнгән сюжет. Игътибар экранга. Бүгінгі көндә тормышыбызны телевидениедән башка күз алдына да китереп булмый. Сәгать сайын яңалыклар тапшыручы, мәгълүмат таратучы, танылган шәхесләребез белән таныштыручы зәңгәр экраннар халкыбызның күңел түренә үтеп керде. 21 ноябрь халыкара телевидение көне. Бу көн Татарстан 24 телеканалы хезмәткәрләре өчен дә зур бәйрәм. Телевидение хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме 1996 елда Берләшкән Милләтләр Оешмасы Генераль Ассамблеясы карары нигезендә үткәрелә. Төрле илләрнең хөкүмәтләре тарафыннан телевизион программалар алмашуны киңәйтергә, алар аша тынычлык, иминлек, икътисади һәм социаль үсеш темаларын яктыртырга тәкъдим ителә. Бүген Татарстан 24 телеканалында төп яктыртылучы темаларда шушылар. Бу елның башыннан телеканалда татар редакциясе, аның белән беррәттән татар телендә сөйләүче тапшырулар да барлыкка килде. Телеканал аша барыбызга да таныш булган тапшырулар алып баручы Гөлсә Сынгатуллина телевидениегә урау юллар аша килгән. Дөресен генә әйткәндә, телеканалда эшләү минем инде күптәнге хыялым. Мин гел бу турыда хыяллана идем, ләкин инде хыялымны чынга ашыру өстендә эшләмәйдем. Һәм менә үз изоляция вакытында мин ниһаять хыялымны чынга ашырым дип үз-үземә максат куйдым. Һәм беренче юл итеп мин инде телеканалларга шалтырата башладым. Һәм минем бәхетемә Татарстан 24 каналы, әйе, без тиздән татар телендәге тапшырулар чыгара башлыйбыз, безгә алып баручы кирәк дип әйттеләр. Һәм инде мин кастингка килдем. Белеме буенча икътисадчы булу да Гөлүсәгә иҗат дөньясында кайнарга, татар мәдәниятен сөяргә, алып баручы буларга комачауламый. Тора-бара Татарстан 24-тә татар тапшырулары арта. Мәдәни агартуга туган тел, халык зирәклеге, полиглот та өстәлә. Полиглот ул башкаларыннан соңрак чыкты. Һәм әлеге тапшыруны миңа биргәннән соң мин инде әлбәттә башта каушап калдым, чөнки инде бу минем өчен яңа әйбер. Монда без күбрәк сүзләрнең үзенә басым ясыйбыз. Әйтик, бу сүз нәрсәне аңлата, аның килеп чыгышы, бәлки башка телләрдәге башка сүзләр белән дә бәйләнеше бардыр. Миңа калса бу шулай үзенчә бик кызыклы тапшыру. Телевидение ул күмәк хезмәт, команда эше. Шуның белән ул радио һәм газета журналлардан аерылып та тора. Биредә журналистның эше ни кадәр мөһим булса, команданың башка әгъзалары тырышлыгы да шул хәтле әһәмиятле. Гримерларның тапшыруга әзерләве, алып баручының камера алдында эшләве, мөхәррирләрнең текстны кайгыртуы, сюжетлар белән тапшыру бизәлеше, операторлар, монтажчы, режиссерларның җентекле хезмәте һәрберсенең һөнәри бурычлары бар. Зәңгәр экраннар аша матур картина, камил сөйләм килеп ирешкәнче, дистәләгән кешенең хезмәте кергән була. Бу эш өчен безгә иң зур рәхмәт сүзе тамашачы мәхәббәте, шалтыратулар, алардан килгән кайтаваз. Меңләгән Татарстанлының яраткан телеканалы, безнең Татарстан 24 сезне һәр вакыт яхшы хәбәрләр белән сөендереп торсын дигән теләктә калабыз. Кызлар, шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, бу һәммә бездә өчен дә бит инде яңа һөнәр дип әйтергә кирәк. Менә эшләү дәверендә нинди авырлыклар килеп туа? Мин алдаракта әйтеп киттем инде, башта халыклар белән элемтәгә чыгу авыррак булды шәхсән минем өчен. Аннан соң без халыклар дуслыгы йорты белән Казандагы әлбәттә элемтә урнаштырдык. Аннан соң эшләр җайга салынды. Минем өчен төп авырлык шул булды. Бүтән авырлыгын күрмәдем. Бигәләр. Теге авыр дип әйтмәс идем, авыр булудан бигрәк кызыклы ул. Анда бар инде үзенчә, мәсәлән, сценарий язган вакытта ниндидер кыенлыклар килеп туарга мөмкин, мәгълүмат ягыннан. Ләкин шулай да мин, мәсәлән, шәхсән үзем сценарийлар язган вакытта бик боим, мәгълүмати яктан боим. 4 битлек сценарийны язар өчен бер китап укып чыгарга кирәк. Чөнки, мәсәлән, шул халыкны башыннан ахырына кадәр өйрәнергә кирәк. Ул мәгълүмат төгәл булырга тиеш. Менә шушы өйрәнү процессы ул кызыкта, икенче яктан күпмедер авырда. Чөнки мәгълүматны сыйдырып бетергә кирәк, фикерне тупларга кирәк, һәм шул фикердән чыгып, дөрес
мәгълүматны тамашачыга җиткерергә кирәк. Һәм менә шунысын да әйтеп бетәргә кирәктер. Безнең бит инде монтаж ясаучы егетләр, шул ук вакытта режиссер егетләрнең күбесе рус телендә аралашалар, башка милләт вәкилләре. Менә бу якта Ул ничек бизгә бик кызык. Безне инде алар хәзер күптән татарча сәламлиләр. Безнең белән татарча саубуллашалар. Күпчелек татар сүзләрен беләләр. Мәсәлән, монтаж ясаганда безгә булды, булмады, биттеме, шәп, рәхмәт һәм башка сүзләрне әлбәттә алар кыстыралар, шул кадәр матур итеп, яратып, безгә менә шундый бер җылылык белән эндәшәләр татарча, безнең күңелебез аннан бигрәк тә була. Димәк, безнең тапшыруларыбызның, менә хезмәттәшләребездән генә карасак та, тапшыруларыбызның йогынтысы бар, нәтиҗәсе бар. Biz kimnedir 3 сүзме, 4 сүзме, 5 сүзме татар телендә сөйләшергә өйрәткәнбез дигән сүз шулай бит. Һәм без әлбәттә моңа бик шатланабыз. Безгә ул бик ошый. Менә авырлыклар турында сөйләшеп беттек. Нинди кызыклы яклары бар? Кызыклы яклар менә шул рус Евгенийның, ул менә безне бүген дә төшереп утыручы режиссерыбыз әле. Ой, Аллам дип әйтеп кую, бик миңа кызыклы булып тоела. Инде хәяләшеп тә беттек. Аннары кызык хәлләр. Женяны бүлдереп әйтим әле. Евгения бер тапшыру җыйган вакытта зур эш дигәнне зур элеш дип ишетте. Ул әбәт вакыты иде. Һәм ул безнең ниндидер бер шундый сүзгә әйләнеп калды, гел кабатлый торган һәм зур элеш безнең тапшыруның зур өлешенә әйләнде. Кызлар, менә телевидение ул бит инде тамашачылар өчен эшли. Якынлашып килүче бәйрәм уңаеннан нинди теләкләрегез бар? Әлбәттә, беренче чиратта тамашачыларыбыз безнең хезмәтне тиешенчә бәяләсен иде. Безнең монда, менә мин сюжетта да әйтеп киттем инде, 1-2 минутлык видеоматериал, видеопродукт экраннарга чыксын өчен дистәләгән кешенең хезмәте керә. Безне карасыннар иде, кайтавазлар булсын иде. Тәнкыйть сүзе дә ишетәсе килә әлбәттә. Гел мактап торып кына булмый дигәндәй тәнкыйть кешене яхшы якка үзгәртә, уңай якка үзгәртә. Шуңа күрә иң мөһиме безгә кайтавазлар, безнең тапшыруларга шалтыратыгыз, biz сезнең шалтыратуларны бик көтәбез, теләп кабул итәбез. Резида. Мин инде әлбәттә 170 татар милләтенең фанаты буларак, безнең татар тапшыруларыбыз туган телләр һәм халыклар дуслыгы елында гына туктап калмасын иде. Алар үссен, тагын да күбәйсен, безнең милләтебезгә хезмәт итүнең бер чарасы булып торсын. Һәм әлбәттә сезгә, коллегаларыма, киләчәктә уңышлар, яңа ачышлар, яңа юллар телим. Кызлар, бик зур рәхмәт сезгә. Ни кызганыч инде шуның белән безнең тапшырубыз үзенең ахырына якынлашып килә. Сезгә кызыклы эшебездә зурдан-зур уңышлар телим. Һәм киләчәктә дә Татарстан 24 телеканалы яңа үрләр яуласын иде дигән теләктә калам. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Бергә булыйк.